Республика кан тапшыру станциясы мәрхәмәтле донор акциясына йомгак яһана. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Республика кан тапшыру станциясының бүлек мөдире Илнур Сагадиев. Илнур Рифатович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, мәрхәмәтле донор акциясына йомгак яһалды. Һөземтәләр нинди? Әйтеп үткәп киләйне, мәрхәмәтле донор безнең акция булып үтте. 2019 елның 11 февральдан башлап 2020 елның февральна тиклем булып үтте. Мәрхәмәтле донор Асыкландымы? Асыкланды. Без был конкурсты Русфонд дигән оешма менән куша үткәрдек. Акцияның төп максаты донорлыкты популярлаштыру. Безнең был акцияла призлар бирелә. Төп приз кемгә эләкте? Төп приз хатын-кызга эләкте, путевка Сочи. Аннан башка 100 велосипед уйнатылды һәм 50 пар лыжный комплекттар бирелде донорларга. Бөтәһе лә канәгать булып калды. Артабанда уйлайбыз, был акциялар үткәрелер дип һәм донорлар безгә әүзем килерләр дип ышанса калабыз. Гомумән республикала донорларга мохтаҗлык бармы? Әлбәттә, мохтаҗлык бар, чөнки үсмерләр, балалар арасында, өлкән кешеләр арасында төрле авырулар, шиш авырулары күбәя, елдан-ел арта. Һәм ошо яһәттән, димәк, кан компонентлары һәм кан безнең республика дәваханаларына кирәк. Әйткәндәй, кан тапшыру һәм кан компонентлары тапшыру, бuna ябай тамашасы аңлатып үтәйек әле, нимә менән аерыла бер-береннән? Алар бер-береннән аерыла. Кан тапшыру донор безнең станцияга инә. Шулай ук әйтеп үткәм килә, икеһенең бер схемаһы бар. Донор инә безгә, анкета тултыра. Һуңыннан уны табиб карай. Сәламәтлеге тикшерелә, анализлар бирә инфекцияларга. Шуннан һуң кан тапшыру һәм кан тапшыру компонентлары әлбәттә бер-береннән аерыла. Кан тапшырганда безнең донор үзенең канын гына бирә, 480 мл. Без уны һуңыннан компонентларга бүләбез. Кан тапшыру компонентлары нимә менән аерыла? Унда донор шунда ук кан компонентларын бирә. Мәсәлән, плазма, концентрат тромбоцитов, эритроциты һәм артабан. Нимәләргә мохтаҗлык күбрәк? Кангамы, әллә кан компонентларынамы? Кайныһы кирәгрәк дәваханаларга? Мин уйлайым, кан үзе лә, канның компонентлары ла кирәк безнең дәваханаларга. Һәм бuna ошо кан тапшыруда, донордан кан алуда, кан компонентларын алуда һәм һаклауда бүген станция ниндәй заманса технологиялар куллана? Бүген бездә заманса технологияларга килгәндә күп үзгәрешләр булды. Без кан компонентларын әзерләүгә аппараттар менән кулланабыз. Мәсәлән, концентрат тромбоцитов добавочном растворе дигәндәй, өстәмә раствор менән эшләйбез. Әлеге вакытта был компонент күп талап ителә. Чөнки өстәмә раствор безнең компонентны 7 көнлеккә һаклавын хуза. Гомумән әйткәндә, күпме һаклана? Донор тапшырган кан, ул күпме һаклана? Донор тапшырган кан, әгәр үзе кан бирһә, кан гына булһа, кан гына мәсәлән булһа, 42 көндән 49 көнгә тиклем һаклана. Әгәр кан компоненты булһа? Әгәр кан компоненты булһа, мәсәлән, плазма, без уны 3 елга тиклем һаклай алабыз. Әгәр дә концентрат тромбоцит булһа, без уны өстәмә раствор менән 7 көн һаклай алабыз. Плазмала булһа 5 көн. Без тагыла кан компонентын замораживать итәбез, туңдырабыз. Криоконсервирование эритроцитов дип атала бу процедура.
Без плазманан компонент эшләйбез. Ул компонентты элекке заманда без алай инек һатып сит илдән. Хәзер без үзебездә был компонентны эшләп, төрле гемофилик авырулардан, тромбофилия авыруларына как компонент бирәбез дәваханаларга. Сит илдән һатып алу төрле кан авырулары дигәндән республикала 2019 елда елек донорлыгы буенча регистр эшләй башлана. Әйдәгез асыклап үтәйек әле, чөнки елек донорлыгы буенча күп кенә мифтар бар. Бу безнең җәмгыять өчен ят күренеш елек донорлыгы булу. Нимә ул елек донорлыгы? Ул безнең медицинага нинди мөмкинлек бирә? Елек донорлыгы безнең республикала 2019 елның июлендә барлыкка килде. Башкирский регистр доноров костного мозга дип атала. Был регистр эшләп киткәч донорлар күбәйде дип әйткем килә. Бөтәһе лә ярдәм кулы һузырга әзер. Күпме донор бар бездә? Бездә әлеге сакта 3580 донор булды. Без бөтен нимә эшләй алмайбыз. Бездә донор шулай ук килә, табибты үтә, табиб ризалыгын бирһә, ул анализлар биреп 4 мл кан тапшыра. Ул канды без үзебезнең лабораторияла һаклап, Санкт-Петербург медик клиникаһына ебәрәбез. Канды дәвалау ул тап ошо Санкт-Петербург калаһында башкарыла. Төп медицина үзәге Санкт-Петербург калаһында урнашкан. Әлбәттә, Санкт-Петербургта әгәр дә авыру безнең донор тап килһә, уның менән бәйләнешкә сыгалар, безнең донорды сакырып алалар. Димәк, елек компонентларын тапшыру ул безнең Башкортстанда түгел, тап Санкт-Петербургта башкарыла. Кан тапшырудан нимә һәмән аерыла? Был процедура. Был процедура 2 ысулдан тора. Беренче ысулда наркоз эшләйдәр. Заяны юк. Наркоздан һоң донор үзен сау-сәламәт тоя. Икенче ысул безнең станциялы һымак кан компоненты аппаратта алына. Ул процедура 5-6 сәгать буенча һузыла. Шул вакытта донорды табиблар карай, кәрәк булһа ашаталар, яңгыз калдырмайдар. Телевизор, интернет, телефонда ултыра ала шул вакытта. 5-6 сәгать стимулировать итеп, шул кандан компонентын алып, донорды яңгыз калдырмай, 1-2 көн обследовать итәләр. Ничек ул кисерә димәк. Кисерә. Бына ошондай регистр булуы ул Башкортстан медицина өчен, гомумән безнең пациентлар өчен ул нинди мөмкинлек? Был регистр булуы бик мөһим, чөнки безнең республикала 30дан артык милләт яшәй һәм безнең генофонд бай. Шуның өчен республикабыз да зур. Шуның өчен безгә бик тә мөһим үзебездә ошо елек компонентын алуы бик тә мөһим. Хәзерге заманда үсмерләр, өлкәннәр, балалар арасында кан авырулары яшайды. Шуның өчен регистр елек компонентлары бик тә мөһим бездә булуы. Һәм без уйлайбыз, алдагы елларда безнең планда, безнең республикала Питерга йөрмәс өчен ошо елек компонентын күсереп утырту мөмкинчелеге булыр дип ышанып калабыз. Бүген Башкортстан буенча күпме филиалдар эшләй, уларның тулыгынча кан банкы даими тулыландырыламы? Безнең кан станциясында 8 филиал эшләй, 6 филиал ул заготавливающий, 2 филиал экспедиция функцияларын башкара. Әйтеп үтеринем, был филиалдар безнең республиканың төрле төбәкләрендә урынлашкан. Мәсәлән, әйтеп үтеринем, 6 филиал заготавливающий: Нефтекамск, Белорецк, Октябрьский, Стерлитамак, Кумертау, Бирск.
ул ошо филиалдар үҙҙәре ҡанды әҙерләй ала һәм эргәләге дауаханаларға тиҙ арала 1 сәғәт эсендә тапшыра ала. Беҙҙең республика дауаханалары ҡан һәм ҡан компоненттары менән тулыһынса тәэмин ителгән. Донор булырға теләүселәргә һәм был турала уйланыусыларға нинди кәңәштәрегеҙ, нинди теләктәрегеҙ булыр? Ҡайҙа мөрәжәғәт итергә? Тулыраҡ мәғлүмәтте ҡайҙан алырға? Беҙҙең станцияның сайты бар, әйтеп үтәм, www.rspkrb.ru сайтына инәһегеҙ. Унда бөтә информация бар. Беҙҙең график приема, елек компоненты донорлығы тураһында мәғлүмәттәр бар. Һәм мин әйтеп үтер инем, беҙҙең донорҙарға сау сәләмәт булырға әйтер инем, сәләмәтлекте күҙәтергә, алкоголь эсемлектәрҙән, тәмәкенән баш тартырға, наркотик менән булышмаҫҡа һәм физик яҡтан үҙҙәрен ныҡ итеп әҙерләргә теләр инем. Әгәр ҙә сирлеләргә ярҙам итеү мөмкинлеге бар икән, беҙгә беҙҙең станцияға, ҡан станцияһына килеп мөрәжәғәт итергә. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Республика ҡан тапшырыу станцияһының бүлек мөдире Илнур Сәғәҙиев менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.